Үз туғаныңның исемен Бейік Ватан соғышы елларындағы Лица Победы тарихи депозитарияында мәңгілештірерге мөмкин. Қаһарманның фотосуретін сканерға көшіріп, оның хәрби биографиясын язып жіберге керек. Портретлар проект порталында һәм Мәскәүдәге Җиңү музейында орнашкан видеостендта орнаштырыла. Россияда Бейік Ватан соғышы афәте қағылмаған ғаилә юк. Әтиләр, бабайлар яу қырында соғышкан. Миллионлаган кеше яу қырынан кире әйләнеп кайтмаган. Каһарманнар батырлыгы еллар дәвамында буыннардан буыннарга күчеп хәтерләрдә саклана. Миллионлаган язмышлар тарихи ел язмага берләшә. Батырлыкны Лица Победы цифрлы банкында мәңгеләштерергә мөмкин. Бөек исемнәр шунда берләштерелә. Суть проекта – это поднять... Проектның асылы кешеләрнең бөек җиңүгә өлешләрен кертүләре турында тарихның тулы картинасын булдыру. Җиңүнең кулларына корал тотып көрәшкән фронтовиклар гына түгел, тыл хезмәтчәннәре, гади эшчеләр, крестьяннар, балалар көн саен фронт өчен нәрсә дә булса эшләп өлешләрен кертте. Лица Победы РФ сайтында киләчәк буыннар өчен каһарман образын мөстәкыйль рәвештә саклап калырга мөмкин. Үз туганыңның фотосурәтен сканерга күчереп, биографиясын язып, архивга җибәрергә кирәк. Интернетка керү белән проблемалар чыкса, офиска мөрәҗәгать итәргә була. Күп функцияле хезмәтләр офисларында барысында бушлай эшлиләр. Шулай итеп, миллионланган исемнәр туплана. Лица Победы проекты порталында һәм Мәскәүдәге Җиңү музее видеостендында үлемсез хәтер экспозициясе яңара. Искәндәр Рималдинов, Ия Кислицына, Татарстан яулыклары.